Кадерле дуслар, Сәхнә журналы укучыларына бик шәп Яңа ел бүләкләре әзерләгән. Сәхнә журналына язылган һәрбер кешегә бүләккә инде халык тарафыннан яратып өлгергән Көмеш чыбыркы китабы җибәреләчәк. Көмеш чыбыркы роман курку жанрында язылган. Без нәрсәдән куркабыз? Без кемнән куркабыз? Әлеге романда нәкъ менә шушы сорауларга җавап табырга мөмкин булачак. Китапка кергән икенче әсәр, Зөләйха кыйссасы. Авылдан шәһәргә чыгып киткән тәртипле, иманлы, инсафлы кызның ялгыш юлга басуы турында. Әлбәттә, һәрберебез балаларыбызның тәртипле, иманлы, инсафлы, бәхетле булуын телибез. Ләкин язмыш кырыс. Язмыш аяусыз. Тәкъдир хәтта кайбер бик усал кайнаналардан да явызрак була икән. Ә инде акциягә килгәндә, шартлар бик гади. Сәхнә журналына язылырга 7 декабрьдән 25 декабрьгә кадәр 2021 елның беренче ярты еллыгына язылдым дигән квитанцияләрне электрон адреска җибәрергә. Шуның белән шул. Сездән квитанцияләр, ә инде Сәхнә журналыннан бик шәп бүләкләр. Мин язылдым, сез дә язылыгыз!